Элекке җомгада без Коръән турында сөйләшә башлаган идек. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тааляның китабы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның могҗизасы, кыямәт көнендә могҗиза булып калган китап. Һәм ул дәлил безгә каршы яки безнең өчен булачак. Һәм анда шифа, кальбебез өчен, рухыбыз өчен, тәнебез өчен. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля Коръән әһелләренең дәрәҗәсен арттыра. Һәм шул ук вакытта Коръәнгә каршы чыккан, Коръән артыннан иярмәгән кешене дәрәҗәсен төшерәчәк. Һәм Коръән ул күңелдә булган теге ниләрне, борчылуларны бетерә торган бер сәбәп. Һәм адашудан саклый торган бер сәбәп. Кыямәт көне безнең өчен шәфәгатьче булачак. Моның турында әйтик, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең хәдисләрендә килгән. Аны укыган кеше өчен шәфәгатьче булачак һәм аның шәфәгатен кабул ителәчәк. Һәм кем матур итеп укый, фәрештәләр белән булачак, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам. Кем начар укып, күбрәк Көчен сарыф итеп укыган кеше икеләтә әҗерен булыр, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Кем аның буенча яшәп, аның буенча ияргән кеше, инде ул кеше беркайчан да адашмас, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Коръән, укыган Коръән каберебездә безне кабер газабыннан саклый торган бер сәбәпче булачак. Һәм аны укыган кеше картлык вакытына теге нитеп, русча әйткән старческий маразмга нитмәс, дучар булмас. Һәм һәр укыган хәреф өчен ун әҗер дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әҗерен алачак. Һәм шуннан тыш Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер юлы сәхабәләр белән утырганда әйтте: "Сезнең арагызда берәрегез тели микән, һәр көнне иртә белән Бутхан яки Акил дигән җиргә барып, Шуннан көн саен ике дөя алып кайтып, бер гөнаһ ясамыйча, туганлык арасын өзмәгә, өзмичә, ягъни гөнаһ ясамыйча, хата кылмыйча, көн саен барып, шул ике җирлектән ике дөя алып кайтуын телисезме дигәч, кем арагызда тели дип. Сәхабәләр әйттеләр, я Расулаллаһ, без бөтенебез дә моны телибез дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә сезнең өчен бу Аллаһның йортына, мәчеткә килеп, шул ике аят өйрәнеп яки ике аят укып, Алу хәерлерәк, диде. Шул ике дөяне алып кайтуына караганда, диде. Өч аят, өч дөягә караганда, дүрт аят, дүрт дөяне алып кайтуга хәерлерәк, диде. Ягъни без мәчеткә килеп, шунда теге намазны көтеп утырган вакытта Коръәнне ачып, бер-ике аят укысак та, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу дөньяда шул ике дөя алып кайтуына караганда хәерлерәк, диде. Мөмкинчелек, Аллаһ Субхану ва Тааля шул китапта мөмкинчелек безгә бирде. Шуңа мәчеткә килеп, вакытыбыз бар икән, Коръәнне кулга тотып, бер бәләкәй генә бер булса сүрә укыйбыз икән, һичшиксез моның өчен әҗер алачакбыз. Һәм шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Аллаһның йортында кешеләр җыелышып Коръән укый башлыйлар икән, Коръәннең гыйлемен өйрәнә башлыйлар икән, сәкинә, тынычлык иңә, фәрештәләр яулап алалар ул җәмәгатьне. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля бу җәмәгать турында бу кешегә караганда хәерлерәк затлар арасына зикер итә диде. Ягъни мәчеткә киләбез икән, буш сүзләрдән тыш, әзенә Аллаһ Тәгаләнең китабын укып, тәфсир гыйлемнәрен өйрәнеп, бер-беребезгә дәрес биреп алу бермә-бер хәерлерәк, әҗерле була. Аллаһ Субхану ва Тааля безгә бер төрле тынычлык, сәкинә индерәчәк. Һәм намазда укыйбызмы? Намазда укыган һәр аят әҗер була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Өйгә кайтып, өч йөкле дөя тапсагыз, сез моңа шатланасызмы дигәч, сәхабәләр әйттеләр, һичшиксез шатланабыз ди. Дөя үзе кыйммәтле нәрсә, тагын әле йөкле бала булачак дип. Без шатланабыз дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Коръән намазыгызда укыганда шул өч аят укысагыз, ул аңа караганда хәерлерәк диде. Ягъни Аллаһ Субхану бәрәкәтен бирә. Бу дөньяга караганда әҗере күбрәк. Шуңа намаз укыйбыз икән, аятларны күбрәк укып, озынрак сүрәләрне укып тырышырга тиешбез, әҗере күбрәк була. Шул ук вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, йортларыгызда Коръән укыгыз диде. Ягъни кайберләребез йортларыбызда намаз Коръәннәр без бөтенләй укымыйбыз. Вәләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, үзегезнең йортларыгыздан каберләр ясамагыз, зиратлар ясамагыз диделәр. Чынлык чынлыкта диде, йортта Бәкара сүрәсе укыган йортта шайтан ул йорттан кача диде. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Коръән укылмый торган йортларны кабер дип атады. Ягъни үзебезнең йортларыбыздан каберләр кылмыйк. Әз генә булса да сүрәләр Коръән сүрәләрен укыйк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Бакара сүрәсе укыла икән, ул йортта шайтан булмас диде. Икенче риваятта Ибн Масгудта радияллаһу анһу риваять кылган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, йортларыгызда Бакара сүрәсен укыгыз диде. Чөнки ди, шайтан андый йортларга керми диде. Бакара сүрәсе укыла торган йортларга шайтаннар керми. Тынычсыз, ниндер ни, теге саташып йоклап яталар. Кем гаепле? Үзебез үзебезнең йортларыбыздан кабер кылабыз, Коръән укымыйбыз. Әбу Хурайра радияллаһу анху, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы шундый сүзләр әйтте. Чынлыкта Коръән укыла торган йорт. Ягъни йортта без Коръән укысак, ди, ун киңәя диде. Киң була диде. Аны фәрештәләр зиярат кылалар ди. Аннан шайтаннар качалар ди, һәм бу йортта бәрәкәт арта диде. Ягъни Коръән укыла икән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сәхабәсенең сүзләре. Коръән укыла икән йортта, киңәя, ягъни күңел нитә. Нурлана, фәрештәләр керәләр, шайтаннар керми һәм бәрәкәт арта йортта ди. Шул ук вакытта ди, Коръән укылмаса диде, тарая йорт. Кеше теге тора алмый. Теге тор дип сизелә. Ни өчен? Аллаһ субхана ва тааляның кулында. Коръән укылмый икән, тарая диде йортларыгыз. Анда фәрештә керми, ул йортларда шайтаннар яши, диде, һәм ул йортта бәрәкәт булмас, диде. Үзебезнең кулыбызда бәрәкәт телибез икән, Аллаһ Тәгаләнең китабын укыйк, Коръәннәрен укыйк. Төнлә белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям гомумән безгә әмер итә төнлә белән укырга. Шулай Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәр кеше төнлә белән 100 аят Коръән укыса, төне буе намаз укыган шикелле әҗерле булыр, диде. Ягъни ачып 100 аят укыйбыз икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аңар язылыр, төне буе намаз укыган кебек әҗерле дип. Абдулла ибн Амрдан риваять кылган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем дә кем төнге намазда, ягъни тәһәҗҗүд, кыямул ләйл намазына торып, 10 аят укый икән, Ул гафилләрдән булмас, диде. Иң беренче ул гафилләрдән булмас, диде. 100 аят укый икән, тырыш дип язылыр дигән. Шул ук вакытта 1000 аят укыла икән, ул зур бер әҗергә ия дип, иягә ирешкән кеше дип язылыр диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Хафиз ибн Музир әйтә, Тәбәрәктән алып Нәскә хәтле 200 укыла икән, монда 1000 аят диде. Ягъни авыр түгел, гомумән. Ятлаган кешегә инде ул бер ярты сәгать 40 минут. Ятламаган кешегә сәгать, сәгать ярым, ләкин әҗере күпме? Күп итеп әҗер җыелган кебек ирешкән ия булыр, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Инде хәтта аятта килә, Бакараны укый алмыйсыз икән, Бакараның соңгы ике аят. Әмәнә Расул укый икән, инде Бакара укыган шикелле әҗерле, диде. Инде Әмәнә Расул күп булса бер 3-4 минут вакыт. Ләкин күңелебездә юк. Нитәбез икән, теләк итеп куябыз икән, шул ике аят төнлә белән укыйбыз икән, ул йортка шайтан кермәс. Аллаһ субхана ва безгә бу мөмкинчелек, менә шул Аллаһ Тәгаләнең китабында шундый фурсат, мөмкинчелек бирде. Ләкин без махрум калабыз, кулланмыйбыз, укымыйбыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Сезнең арагызда иң хәерле кем? Хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва алламаху." Сезнең арагызда иң хәерле кем? Кем үзе Коръән өйрәнеп, калганнарны өйрәтә. Инде мин укырга өйрәндем икән, балаларымны өйрәтергә тиеш. Мин өйрәндем икән, хатынымны өйрәтергә тиеш. Инде хатын белеп үзенең ирен өйрәтергә тиеш. Бу мөмкинчелек. Сезнең арагызда иң хәерле кем диде? Кем үзе Коръән ятлап, өйрәнеп, калганнарны өйрәтә диде. Аллаһ субхана ва тааля аның дәрәҗәбез арта өйрәткән өчен. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем бер аят, менә бер, бер аят бер кешегә өйрәтте икән, һәр менә шул бер аят укыган өчен, менә мин бер кешене бер аятны өйрәттем, ул кеше һәр менә шул аятны укыган саен миңа әҗер языла. Мөмкинчелек. Үземнең баламны Фатиха сүрәсен өйрәттем икән, кардәшемнең, күршенең баласын Фатиха сүрәсен өйрәттем икән, һәр намаз саен ничә мәртәбә? Кимендә 3, 4, 2 иртәнге намаз булса, 4 мәртәбә Фатиха сүрәсен укый. Һәр укыган саен миңа әҗер килә, чөнки мин аны өйрәттем. Мөмкин сәдака бирергә кирәк түгел. Минем акчам юк икән, Фатиха сүрәсен өйрәт. Сәдакатул җәрия кебек, мәмәч төзегән шикелле, ул никадәр укый, миңа әҗере килеп тора. Икенче кешегә өйрәтә икән, ул ике кеше өчен дә миңа килеп тора. Мөмкинчелек бар, форсат бирде. Аллаһ субхана ва тааля бу үзенең китабында. Шуның өчен өйрәндек икән, калган кешеләрне өйрәтик. Бу безнең өчен мөмкинчелек. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, чынлыкта Аллаһ субхана ва тааля Аллаһ Тәгалә янында якынайган кешеләр бар диде. Аңа якын булган бәндәләр бар диде. Һәм сахабәләр әйтә, Я Расулуллаһ, кем улар дигәч, улар да әһлүл Коръән, Коръән әһелләре диде. Коръән әһелләре Аллаһта якын булган бәндәләр диде. Һәм галимнәр аңлаттылар, ул яттан белү генә түгел, менә шул Коръән аятлары буенча яшәгән кеше. Теге харамны харам итеп тыелып ерагайган, әмерне үтәгән кеше. Инде теге мин яттан гына белү генә түгел. Бер кеше бар, үзе диндә дә түгел. Тәбәрәк сүрәсен яттан белә. Ни өчен ятлаган дигәч, хәзрәтләрне урынга утыртырга дип әйткән. Белә ул Коръәнне, белә, вәләкин ул Коръән әһеле түгел. Коръән әһеле Коръәнне ятлап, шул Коръән буенча яшәгән кеше диде. Һәм алар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһ Тәгалә якын булып, Аллаһ Тәгалә теге сынап, теге сайлаган кешеләрдән диде. Мөмкинчелек. Инде без Аллаһ Тәгалә якынаерга телибез икән, Аллаһ Тәгаләнең китабы. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Моны әле генә китергән идем хәдисне. Кыямәт көнендә баласы Коръән укыган әти-әнисенә теге матур, кыйммәтле киемнәр, бу дөньяга караганда кыйммәтлерәк булган киемнәр кидерелер дигән. Һәм болар аптырап сорар, я Рабби, бу каян, бу ни өчен дигәч, әйтә, сез үзегезнең балагызны Коръәнгә өйрәткән өчен диде. Үзебезнең балабызны Коръәнгә өйрәтәбез икән, хәтта кыямәт көнендә инде Аллаһ Субхану ва Тааля безгә андый дәрәҗәләргә ирештерде. Һәм хәдисләрдә килә, балаларыбыз яттан Коръән ятлый икән, яки без үзебез ятлыйбыз икән, әти-әниләребезгә нурдан ясалган таҗ кидерерләр диде. Мөмкинчелек. Вәләкин без моңа бер төрле салкын карыйбыз. Балаларыбыз мөмкинчелек бар укытырга. Балаларыбыз күп булса 20-30 бала йөри. Мөмкинчелек китерергә кирәк, кызыксындырырга кирәк. Улым, өйрәнеп бетер, мин сиңа берәр нәрсә алып бирәм дип. Дөнья белән кызыксындырыйк. Әле ул Коръәннең ниен, мәгънәсен, фазыйләтен, кадерен аңлаганча хәтле дөньяви бер уенчык белән кызыксындырыйк. Вәләкин менә шул Коръәнгә мәхәббәт тудырырга тырышырга тиешбез. Безнең өчен бу форсат. Безнең өчен бу форсат, үзебезнең балабыз Коръән китабын, Аллаһ китабын укып өйрәнә икән, инде бу баланың без бәрәкәтен бу дөньяда ук күрәчәкбез һәм һичшиксез кыямәттә дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, менә шул хәдисләрдә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Коръәнне яттан белмәгән кеше бер төрле ташлангыч йорт шикелле диде. Инде өйрәнергә тиеш, ятларга тиешбез Аллаһ Тәгаләнең китабын. Әзенә булса да, Әй, мин картаеп беттем, мин өйрәнә алмыйм дип әйтү дөрес түгел. Уйлап карыйк. Әле күптән түгел генә 80 яшьлекме, 70 ничә яшьлек, 80-гә якын бер әби менә күптән түгел генә Коръәнне ятлап бетерде. Аллаһ Субхана Тәгалә җиңел итеп кылды. Инде әз генә булса да ятларга тырышырга тиешбез. Аллаһ Субхана Тәгалә безне җаныбызны алганда Аллаһ Тәгаләнең китабын ятлаучылардан булсын дип ятлап бетермәсәк тә, талибул илм, гыйлем алучы, гыйлем өстәүче юлында үлеп китсәк, иншалла Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне гафу итер. Һәм кыямәт көнендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Коръән әһелләре, кем Коръәнне белә, аларга әйтелер, укы дип. Укы һәм күтәрел. Һәм ул укып китер бөтен белгән аятларны һәм аннан дәрәҗәсен артыр. Һәм никадәр соңгы аят укыганча хәтле дәрәҗәсе артыр җәннәттә диде. Никадәр күбрәк белә, шулкадәр олырак дәрәҗәгә иңәчәк. Мөмкинчелек. Инде безнең йортларыбызда Коръән булып, көнгә бер мәртә яки кайберләр теге Рамазан аенда гына укып алалар. Кемдер бөтенләй алмый кула, укып та карамый, өйрәнә алмый. Инде алар мәхрүмнәр. Мәхрүм калабыз. Үлгәч тә, хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне мисал итеп китерәләр. Ухуд сугышында күп сәхабәләр шаһит булдылар. Һәм күмгән вакытта теге Каберләр җитми иде, кабергә берничә кешене күмәләр иде, бер кабергә. Шунда ике кешене бер кабергә күмгән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кемне беренче салырга дигәч, кем күбрәк Коръәнне белә, шулар беренче яткарыгыз дип. Һәм галимнәр дә хәтта үлгәч тә Коръән әһеле, Коръәнне күбрәк белүче кеше дәрәҗәлерәк диде. Мөмкинчелек. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә үзенең китабын бирде. Бу китапта безнең өчен шифа, кальбебез өчен, тәнебез өчен, рухыбыз өчен. Укыган кеше өчен, укыган кеше әҗерле. Укыган кеше, Әбу Хурайра әйткәнчә, йортлары бәрәкәт белән тула, гомере бәрәкәт белән тула. Балалар шул Коръән китабы белән үскән, тәрбияләгән баланың рәхәтен, бәрәкәтен күрәчәкбез. Кыямәт көнендә шуның әҗерен, шуның җимешен татыячакбыз. Шуңа андый мөмкинчелек була торып, мәхрүм калмыйк. Ва кулу каули хада ва астагфируллаһу ва атубу илейх.